Сәлем дуслар. Татмустова каналында шоу-біз тапшыруы. Демек, мин, Рената Тей, татар эстрадасының бар яңалыкларын сезгә җиткерергә әзер. Бездән айрылмагыз, алга таба бик күңелле булачак. Instagram социаль челтәрендә Татар радиосы һәм Барс Медиа Татар медиа группасы зур музыкаль кастинг игълан итте. Без яңа йолдызлар яндырабыз. Син шибәр, талантлы, харизмага бай җырчы һәм сиңа үсеш кирәк. Димәк, бу кастинг сиңа бирелгән шанс дип язылган Татар радиосының аккаунтында. Мондый кастинглар еш булып тора һәм Татар эстрадасында күп кенә артистлар нәкъ менә Барс Медиа кастингы аша шоу-бизнеска кирип китте дә инде. Ә монысы башка еллардан аерыламы? Ничек катнашырга, җиңеп чыгу өчен нәрсә эшләргә? Әлеге сорауларга җавапны Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыровтан сорарга булдык. Билгеле булганча, бу кастинг безнең радиошилтәр һәм продюсер үзәге тарафыннан беренче тапкыр уздырылмый. Узган елны булды безнең шушындый тәҗрибә һәм шактый үзенең уңышлы күрсәтте дип саныйм, чөнки нәтиҗәдә безнең шулай ук продюсерлык үзәге белән эшләүче яңа артист барлыкка килде. Миндияр Шамәрдәнов, аны күрсәттек без беренче итеп тамашачыга үзебезнең концертыбызда, Татар радиосы концертында, аннан соң тамашачылар әле аны татар җырында да күрде. Шуңа күрә, менә шушы кастинг аша бүгенге көндә каядыр әле безгә билгеле булмаган талантларны күрү бик уңай. Мондый кастингларда без даими рәвештә оештырып торырга булдык. Ник дигәндә, ел сайын яңа талант чыгып торырга мөмкин. Үзендә талант тойган кешеләр барлыкка килергә мөмкиннәр. Менә быелгы кастингтарда мониторинг ташуны күрдек. Узган елны катнашканнарда яңа җырлар яздырып, тагы да бәлки иҗади яктан үсеп, яңа материалларын тәкъдим итүчеләр бар. Бәлки узган елны кемнәрдер узмаган булса, бу ел шул кешеләр арасында узышлар да булырга мөмкин. Безнең барлык мәгълүмат ачык, әгәр дә Татар радиосының социаль челтәрләрендә, Instagram һәм ВКонтакте аккаунтларында, шулай ук сайтында утырырга яратсалар, бу яңалыкны инде алар күптән күргән булырлар иде. Шуңа күрә күрмәгән булсагыз, ашыгыз шушы өч мәйданга. Иң беренче чиратта, әлбәттә, буларак мәгълүм безнең Татар радиосының рәсми сайтында tatarradio.ru кирсеннәр, укысыннар, анкетаны тутырсыннар, анда бар безнең махсус анкета. Анкетаны тутырсыннар, үзләренең җырларын җибәрсеннәр һәм бәхет ишелеп төшкәнен көтеп ятсыннар өйләрендә. Беләсезме, теләк дигәндә инде шикләргә кертәсе килми кешене. Бүгенге көндә иҗат ул киң кырлы. Шуңа күрә жанрларында төрлесе булырга мөмкин. Эстрада дигән төшенчәдән тыш бар әле тагын жанр дигән төшенчә. Һәм бүгенге көндә эстрада да безнең бер төрле жанр белән генә барлыкка килми. Анда шул ук рокта, рэпта булырга мөмкин идер, яңа юнәлешләр һәм шулай ук попса юнәлешендәге җырлар. Бигрәк тә хәзерге чорда бу бик мөһим. Безнең радиода да менә хәзер формат 21 дигән кичке вакытта махсус вакыт аралыгы бар. Анда безнең гомумән эстрада форматына, бүгенге вакытта эстрада форматына кермәгән җырлар яңгырый. Шул ук underground булырга мөмкин идер. Яңа юнәлеш new wave дип әйтегәйме? Һәм хәтта менә шушы кастинг арасыннан без инде бер-ике җырны аерып алып шушы эфирга кертеп җибәрдек. Шуңа күрә нидер шикләүләр юк, иҗатның һәр төрлесе кабул ителә, бары тик ул иҗат булсын, күп кырлы иҗат булсын. Рифат Зарипов Хыялар иленә киттем дип пост урнаштырган иде. Хыялар иле Төркия булып чыкты. Баксан популяр җырлар авторы Айдар Тимербаев үз гаиләсе һәм Ризат Зинира Рамазановлар белән бергәләп Төркиядә ял итә икән. Рифат та хәләл җәфәте белән әлеге компанияга килеп кушылырга булган. Нәрсә әйтәсең инде? Күңелле яллар. Алда безне яңа сезон көтә. Көч җыеп кайтыгыз, коллегалар. Кемнәрдер Мәскәүдә йөргәндә без Зәйнәп белән дуэт яздырдык дигән Булат Бәйрәмов. Кемнәрдер ул Ләйсән Гыймаева, Зифа һәм Таңсылу. Алар кызлар белән генә җыелып Мәскәү каласын карарга киткән. ВДНХ, Москвариум, Останкино, Авиапарк, Җиңү паркы һәм тагын бик күп җирдә булганнарын Ләйсәннең Instagramыннан карап була иде. Бүгенге көндә исә кызлар инде үйләренә кайтып җиткән. Казандагыларны бик сагындык дип әйтәләр үзләре. Дуэтка килгәндә җырны сез бик тиздән социаль челтәрләрдә ишетә алачаксыз. Көр тавышлы шибәр кыз Азилә Вахитованың Көтәмен җырына төшерелгән клибын сез Татмустова каналында карап өлгергән идегез инде. Тагын бер кат искә төшереп,
тизерына көз салыйк әле. Göklerde yıldızlar atılır, dilerim küçüksüz durmuşka şaşak, bilem bir faydası. Emomsuz izlerim, dağ bilen ıfıkla Айдар Абый Тимирбаев башкаруында «Син кайларда жаным» жыры күпләрнең күңеленә хуш килде. Әлеге жырның клибы да дөнья күрде. Айдар Абыйның тәүге клибы TMTV Production белән бергә төшерелде. Клипта төп рольләрдә автор башкаручының барлык гаиләсе уйный. Әлеге клипта сез аның өлкән улы Азатны, сеңлесе Диләне, төпчек улы Булатны һәм тормыш чәчәге Гөлнараны күрә аласыз. Клип Айдар Абыйның туган ягы Сабада төшерелде. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Байбулат сезгә һәр вакыттагыча бик кызыклы репортаж әзерләгән. Бүгенге кунагыбыз Рәсим Низамов белән алар ООО компания Века дип аталган урында тәрәзәләр сайлаячак. Иркенләп карагыз. Хәерле җәй көннәре дуслар иптәшләр. Җәй булгач инде һава торышында төрле якка үзгәреп тора. Матур итеп кояш та балкый, көчле итеп җил дә исә, каты итеп яңгыр да ява. Менә инде йортларыгызга җил давыл кермәсен өчен иң беренче чиратта тәрәзәләргә игътибар итәргә кирәк. Менә Мастер Века компаниясе сезгә әлеге продуктны тәкъдим итә. Дуслар, бүген без кунагыбыз Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов белән бергәләшеп, күмәкләшеп тәрәзә сайлаячакбыз. Рәсим абый, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Кул биреп күрешик. Хәерле көннәр. Ничек җәйләрегез ничек узып бара? Җәй дөресен генә әйткәндә сизми дә калдык. Әле җәйгә аяк кына баскан идек, инде җәй үтеп тә бара. Быел бит инде менә җәйнең һава торышы шаккат тора, әйме? Теге җылы да була, яңгырлар да ява, җилләр дә исә. Менә салкын булганда ниләр белән мавыгасыз? Салкын булганда ныграк киенеп җылынабыз инде нишлисең. Җәйне каядыр читкә ялга барып узайтырга тырышабыз. Быел чыннан да бәлки шулай кирәктер. Аллаһ Тәгаләнең язганнан үзе булмый бит. Тукай дөрес әйткән, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Җәйгә зарланырлык түгел. Әмма дә ләкин салкын булган вакытта инде менә өйләрдә җылынабыз. Тәрәзәләрне ачып булмый, тәрәзәләрне ябырга туры килә. Шуңа күрә дә Мастер Века студиясеннән тәрәзәләр алып, шул тәрәзәләрне куеп, шушы тәрәзәләр белән җылынсак, тагы да җылырак була җәйләрбез. Димәк инде сез Мастер Века салоны турында ишеткәнегез бар иде, димме? Ишеткәнем бар, рекламалардан күргәнем бар. Менә бүген шушы салонга килеп үз күзләрем белән күрергә туры килде. Әгез хәзер бер кичкенә генә сәяхәт кылыйк, һәм инде бергәләшеп тә сезгә бәлки тәрәстә карарбыз, әлеме? Әлбәттә, Алла бирсә, монда парадай ассортимент бик күп. Шуңа күрә һәр теләгән кеше монда килә ала, карый ала, үзенә теләгәнне сайлый ала. Шулай булгач, киттек. Исәнмесез, добрый день. Вас в нашем салоне. Безнең кунагыбыз сезнең салоннан тәрәзә алмакчы иде. Шуңа күрә аңа үзегезнең киңәшләрегезне бирсәгез була, яме? Рәсим абый, ниндирәк сезнең сорауларыгыз? Сораулар дип, без бәлки башта барып карап, бөтен ассортиментны карап чыгарбыз. Сорауларыннан соң бәлки туар. Сез безгә кичкенә генә экскурсия күрсәтәсезме? Да, конечно, с удовольствием вам покажу все, что у нас есть. Әгез киттек безнең белән. Сез дә Мастер Века компаниясе турында күбрәк белерсез. Шуннан да бүген гысы көндә конкуренция бик зур. Тәрәзәләр белән шөгыльләнүче компанияләр дә күп. Менә игъланнарда да күп чиракта Мастер Века студиясенең игъланнарын да карап барам. Шуннан да дуслар да миңа шушы студияны тәкъдим итте һәм шуңа күрә дә мин бүген шушы студияда. Менә шушы студия турында безгә тулырак Елена сөйләп җибәрер, рәхим итегез.
Спасибо. Действительно, приоритетным для нас являются такие моменты, как искренность в общении с нашими заказчиками, а также качество и сервис и другие такие вот моменты, которые действительно необходимы человеку для получения комфортного проживания в своем собственном доме. И мы хотели бы вам показать все, что у нас есть в нашем салоне, и начать с самых популярных, самых трендовых новинках, не этого сезона, но последнего времени. Киттекме, Расим абай? Айтагыз. Хочу обратить ваше внимание на данную портальную систему. Портальная система – это окно, которое, сдвигаясь, образует проем больших размеров. Например, объединяет такие пространства, как выход из кухни на террасу. Данная портальная система – это двери, открываемые по типу гармошки. Это трендовые новинки в современном остеклении, которые используются, открывая полностью террасу и объединяя пространство, делая его единым целым. Данные конструкции используются не только в частном домостроении, но и в кафе, ресторанах, объединяя летнюю террасу с основным помещением. Хотела обратить ваше внимание еще вот на данное окно, вернее на стеклопакет. Посмотрите, здесь сделана инкрустация кристаллами стекла. Это стекло находится в середине и не подвержено никаким воздействиям и смотрится очень великолепно. Данное окно уникально еще и по способу открывания. Открывая, оно образует вот такое большое пространство без разделения. То есть импоста здесь нет, и очень это удобно, например, заносить большие диваны или столы, или еще какую-нибудь мебель крупногабаритную в наши квартиры и дома. А скажите, а если квартира находится на 9 этаже? Ой, здесь нет никаких проблем. Крупные предметы интерьера поднимают с помощью тросов и заносят в квартиру вот через такие окна. Это очень удобно. Менә шулай. Сезнең агач фактурдан эшләнгән тәрәзәләрегез бармы? Аны күрсәтә алырсызмы? Да, конечно, вариантов очень много. Сегодня отличить пластиковое окно от деревянного с первого взгляда сложно, потому что каширование профиля сейчас настолько разнообразно, оно повторяет структуры разных пород дерева, что визуально его не отличить от деревянного. Можно использовать каширование профиля как одностороннее со стороны улицы, можно использовать его и со стороны помещения, или с этой стороны, или с той. А можно сделать и с этой стороны одинаковые или разные варианты. Еще одна из новомодных новинок – это безрамное остекление. Данная система – это модная новинка, которая придает легкости. Не только в движении она легка в обращении, но и создает легкость пространства. Используется для зон барбекю, для остекления террас. Несмотря на свою легкость и легкость в использовании, это закаленное стекло, и разбить его не так-то просто, и проникнуть в ваш дом тоже будет очень непросто. Достар, менә моның бу тәрәзәнең шул хәтле чисталыгы, монда менә бер нәрсә юк шикелле. Әгәр дә Рәсим абый менә төнлә барасыз икән, үзегезнең беседкагызга мөшәйттереп килеп бәреләсез икән, бу тәрәзәгә бер нәрсә дә булмый. Тәрәзәгә булмас. Безгә булырга мөмкин. Безгә булырга мөмкин. Менә шул хәтле нык, шул хәтле әйбәт пыялалардан ясалган әлеге продукт. Шуннан да мотор, шуннан да сыйфат белән эшләнгән. Монда biz bitini qarab berib chiqdik. Tilagan kishiga bunda жаның нетери шундыйны алырга була. Шундыйга заказ берергә була, эшләтергә була. Монда шуннан да ассортимент та бик күп. Һәм эшләнгән без караган дәрәҗәләрдә зәвык та бар, сыйфат та бар. Шул вакытта моторлык та бар. Килегез Мастер Века салонына. Уникальность нашей компании в том, что мы не просто устанавливаем окна в проемы, но мы делаем весь комплекс работ. Например, вот эти вот декоративные обклады окон. Казалось бы, они несут только декоративную функцию, но самая важная и главная функция у них в другом. Они несут функцию дополнительного утепления. Вот этот мостик холода, который образуется между окном и стеной, они закрывают, и после этого не будет промерзания внутри ни оконных проемов, ни самих окон.
Хочу обратить также ваше внимание на то, что мы делаем не только комплекс работ, связанный со остеклением, но еще и изготавливаем камины, барбекю, делаем дома, устанавливаем мансардные окна, делаем двери, бани. У нас есть террасная доска уникальная, которую используют даже в зоне бассейна, и деревянные красивые полы. Мына достар, біз Рәсима белән уйлап торабыз, монда тәрәзәләр генә түгел, гомумән бөтен өеңне төзеп китергә мөмкиннәр, яме бөтен теге эштәге эшләрне эшләп, шулаймы Рәсима абый? Шуннан да мин дә карап торам, тәрәзәне бер кеше эшләп китә, икенче кеше килеп бит аннары ягыннан төзәтергә кирәк була. Монда бөтенесен комплекслы бөтенесен эшләп китәләр. Тәрәзәне дә куялар, аның кырыйларын да матур декорация белән эшләп, җылтып, матур иттереп, кирип яшәрлек иттереп, соңгы чиккә кадәр бөтен эшләп китәләр. Әле шуңа өстәп тагын мунча, беседка, барбекю, мангал, әллә нәрсәләр, хәтта сезнең фатирыгыз янына да әлеге әйберләрне төзеп китә алар. Шуннан да хөрмәтле дуслар, Мастер Вика студиясына мөрәҗәгать итеп, теләгән эшегезне эшли аласыз. Тәрәзә дә куйдыра аласыз, йортта салдыра аласыз, идән дә җәйдерә аласыз. Җаныгыз ни тели, монда барсында сыйфатлы, дәрәҗәле, матур иттереп эшләйләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә без Рәсима белән икебез дә канәгать. Рәсима абый, сез тәрәзәләр сайладыгыз бит инде хәзер, аңладыгыз ниндирәк кирәк. Тәрәзәләрне ниндине сайларга шуннан да менә мөмкинлек зур, мөмкинлек күп һәм киләчәктә мин шушында киләчәк. Монда хәтта әле күптән түгел генә алыштырган тәрәзәң булса да, бу әйберләрне күргәч бер алыштырасы килә башлый. Без монда киләчәкбез һәм инде сез дә килегез Мастер Века салонына. Менә достар, безнең үзебезнең проектлар да бар. Хәзер әлеге проектларны без бергәләшеп салап чыгарырбыз. Әйдә, Рәсима абый, киттекме? Достар, менә шайтырып тәмле кахвалар белән, тәмле печеньелар белән безне хәзер каршы алдылар, утырттылар, хәзер рәхәтләнеп чәй эчәбез, аралашабыз. Менә мондый кунакчылык булганда монда килгән саен киләсе килеп тора. Сездә шундый хис тоемлау юкмы, Рәсима абый? Монда шулай, монда һәрбер килгән кешегә җылы караш, тәмле чәй. Шуңа күрә монда үзендә бер җылылык бөркелеп тора. Менә инде хәзер сөйләп җибәрсәгез була, ничек хәлләрегез, соңгарыда ниләр белән шөгыльләнәсез? Хәлләр ярый, Аллага шөкер. Соңгыра җәй ае бит инде артист кеше өчен күбрәк, бераз гына ял айда, ял вакытында җәй көне концертлар бераз сирәгрәк. Чыгышлар алай да юкта безнең чыгышларыбыз булып тора барыбер. Яңа җырлар өстендә эзләнү, яңа җырлар эшләү, яңа планнар кору, ниндидер яңа эшләргә, яңа адымнарга көч туплау. Менә шушындый бераз илһам җыюда. Җәй иң матур яз айлары, җәй вакыты бит инде иң матур вакыт. Иң менә бөтен дөнья яшәрлектә сокланып йөри торган шушындый. Чыннан да дөресен әйткәндә илһам ала торган вакыт. Инде яңа сезон башланырга да бик күп вакыт калмады. Әзерлекләрегез ничек? Яңа җырлар, яңа клиплар бәлки? Әлбәттә, менә яңа сезон дигәннән яңа сезонга дип атарга түгел. Яңа җыр өстендә эзләү һәрвакыт кирәк. Эзләнү, эшләү, яңа җыр ул артист кешенең һәрвакыт эзләнүдә. Ниндидер яңалык, яңа җыр халыкка ошый торган мәгънәле җырлар өстендә эзләнү, эшләү ул һәрвакыт дәвам итә. Шуңа күрә яңа сезонга күп калмый, шуннан да менә әйткәнемчә шушындый бер көч туплап, хәл җыеп, яңа җырлар белән аякласа килә. Менә Рәсим абый, сезнең тарафтан башкарыла торган инде хит җыр дип атыйбыз инде, без аны сагындым сөйгәнемне җырына минем әйләнеп кайтасым килә. Менә ул җырның бигрәк тә клибына, аның инде клибы бөтен сезнең тыңлаучыларны түгел, башка тыңлаучыларны да бик тегән күңеленә кереп калдымы? Бу ничәнче елларда төшерелгән клип, шул гомумән шул клип турында сөйләп китегез әле. Бу клип 99-2000 еллар арасында төшерелгән клип
Шуны мен коюндарын жырлагач, лесник деп исем кошкандар, биз жырлагач летчик деп исем коштулар. Шуңа көрө ар бир жерден ырган иде. Батыр гана тамашачылар көңүлүнө кирип кетти. Һәм ул жыр индер бир теге яшьләр өчүндө, өлкөннөр өчүндө индер бир өлкөнрәк тыңлаучылар өчүндө дип әйтәм инде. Үзенә күрә матур гына жыр. Бу Мөдәррис Газетдинов, Халиса Мөдәррис сүзләренә язылган. Жыр әйтә сагындым чегәремне. Әр бу жырны бүгүнкү күндө да кайбыр концертларда, кайбыр чыгышларда жырларга туры килә. Аны көбүсү тамашачылар да сырый шу жырны. Я менә ниндидер бер күңелне күтәреп җибәрә торган шундый гына бер җыр иде. Менә хәзерге көндә, бүгенге көндә кая карап була микән ул клипны? Ничендер менә мин интернет челтәренә кирип караганда бик теге чыкмый иде ул клип. Аны каян күреп була микән, белмисезме? Дөресен әйткәндә ул интернет челтәрләрдә бардыр, булмаска мөмкин түгел. Ул ВКонтакте челтәрендә дә бар иде, аның клипы да бар иде. Бәлки бүгенге көндә теге авторлык хукуклары буенча ниндидер чаралар күрелгән, шуңа күрә бәлки бүтән җырында алып табып булмый торгандыр, чөнки безнең Рәсәй авторлык үзәге белән килешү төзелгән, шуңа күрә аларга бирелгән җырлар, алар белән безнең шуңа күрә саклап, алар өстендә барып ул җырны контрольдә тоту, алар өстендә. Шуңа күрә бәлки шул исәптән дә бәлки интернетта булмый торгандыр. Менә ни өчен соравым, менә минем теге танышларым Рәсим абый белән репортаж шәргә барабыз дигәч, сорали клипы турында каян карап була микән? Шуннан чыгып әйтәм. Менә дусларым, сезгә мөрәҗәгать итеп әйтәм, әйбәтрәк, тирәнрәк казып карарга кирәктер, име? Рәсим абый шулай куша, миңа калса. Шулайдыр, интернет бит инде бүгенге секундә, бүгін бер җирдә булса, икенче җирдә беркөн алынган була, башка җирдә була, күп мөмкинчелекләр күп бит. Бүгенге секундә җаныңны теле шуны табырга була, ләкин урларга гына ярамый. Менә Рәсим абый хәзер инде без шу сорауларны бераз гына читкә куеп торып, минем сезгә кичкенә генә бер рубрикам бар, име? Әзерләп килдем махсус менә бүгенге репортаж өчен. Без бит инде бүген Мастер ВК салонында, шулаймы? Тәрәзәләр белән бәйле рубрика. Менә хәзер мин сезгә җырчыларның фотосурәтләрен күрсәтәм. Ләкин әлеге җырчылар парланган тәрәзә артында. Шушы җырчыларны сезгә белергә кирәк, кайсы нинди җырчы икән, ләкин аның бар берсе, анысы инде аның чиста тәрәзә артында, һәм дә әлеге җырчы булыр Мастер ВК салоннан алган тәрәзә булыр. Яме? Әйтергә онытканмын, әлеге рубриканың исеме дә бар. Әлеге рубрикага перебивка да бар. Беләсезме инде? Кайсы тәрәздә, кайсы син дигән. Менә беренче җырчыбыз, монысы инде бәлки аңлашыладыр. Ну, Фирдус Тамаев. Бу шулай парланган тәрәзә артында Фирдус Тамаев. Икән менә монысы авыррак булыр. Маса авыррак, чыннан да ул Монысы гомумән мунчадан чыккан тәрәзә кебек, име? бу Мунчадагы тәрәзә. бу. Ришат кылашаган бераз гына ул да түгел. Киеменә караганда монда инде бабушка более серьезный, более ярактарак. Ниндирәк вариантлар бар? Ришат дидегез, име? Кайсы Ришат? Адашаган Ришатка. Ришатты хатırlayмы? Дидегез менә беренче вариант. Ришатты хатırlayга да ошаган, тагын кимгә дә ошаган? Шуңа Ришатты хатırlayan. Дөрес шамаган, барыбер бу инде дөрес җавапка керә бу әйбер безнең чиратта безнең менә бу җырчыбыз Әнвәр Нургалиев. Монысы кем икән? Рифат Зарипов. Рифат Зарипов. Буларның тәрәзәләре более-менее. Монысы кем? Бу Алсу Абулханова да ошаган, но ул түгел. Булса кирәк. Иде шун. Бу Гүзәл Уразова да ошаган. Димәк, Алсу Абулханов белән Гүзәл Уразова арасында көрәш. Мен әйтелем Уразова. Гүзәл Уразова. Һәм бу дөрес җавап. Рәсим абый. Гүзәл Уразова. Монысы кем? Илсия Бәдретдинов. Монысы әлбәттә Илсия Бәдретдинова. Монысы инде безнең бигрәк теге чиста тәрәзә инде бу. Монысы чистарак бераз гына. Монысы. Монысы инде безнең Yok исемне танып салаватлык дибез. Монысы. Монысы. Һәм бар безнең бер чиста тәрәзә артында урнашканы, ансын инде сез танырсыз. Рәсим Низамов, Татарстан халык артисты. Чөнки без бүген килдек Мастер ВК салонына. Моннан алган тәрәзә артында булып парламый торган. Менә шуңа күрә тәрәзәле парламый Мастер ВК да шулаймы? Чыннан да шулай. Монда чиста, парламый торган, салкын китми торган. Һәм кыш көне тоңдырмый, җәй көне җылык белән саклый торган. Шушындый мотор чиста
түзүк, уңайлы, матур терезелер. Рәсим Низамовның фотосурәте дә парланмаган шуңа күрә, әйме? Беләсезме, дуслар, монда без утырып торганда башка шундый гениаль уй килде. Ул да булса Рәсим абыйга тагын бер рубрика оештырырга. Ул да булса менә тәрәзә сүзе кергән җырлар белән, әйме? Менә әйдә Рәсим абый сездән башлый, без нинди менә беренче җыр сездән. Тәрәзә турында җырлар, тәрәзә сүзе кергән җырлар безнең татар эстрадасында, татар җырында күп инде ул. Искә төшерә башласак, тәрәзәңдә утың бар. Хәзер мин әйтәм бер вариант. Тәрәзә төбем исле гөлмәле, Виталий Агапов җыры. Тәрәзә төбе исле. Әйе, хәзер сезнеке. Әни тәрәзәләр әйтик. Хәзер тагын бар. Минем беренче яран гөл анда да шул тәрәзә кергән. Хәзер тагын туган ил тәрәзәләре көтәләр микән? Әйе. Туган ил тәрәзәләр. Әйе, ул җырлар бар. Һәрбер үзеңнең репертуарыңда калсаң, һәрбер минем үземдә дә бардыр әле ул. Бардыр, әйе. Игенә төшәргә кирәк. Сез теге кайнар җырын җырлаган листик булдыгыз, тегесе булгач, летчик булдыгыз, монсында ничек нәрсә буласыз инде сез? Ничек була? Стикольщик. Шуны төрле яктан килгән Рәсим Низамов белән. Шуңа күрә менә җырга гына килсәк тә тәрәзә җырда да безнең күп яңгырый. Шуңа күрә тәрәзә бүгенге көндә инде ул кирәкле яктылык чагына бирүче генә түгел. Кирәкле җиһаз гомумән. Шуңа күрә дә ул тәрәзә бит тәрәзәгә карап, йортка менә тәрәзәсенә карап бия биреп. Нинди тәрәзә матурлыгына карап, аның зурлыгына карап, кичкенәлегенә карап бия биреп була. Тәрәзә йортның күзе йөзек кашы дигән шикелле. Рәсим абый, менә яңа сезонга концертларыгыз ничек булачакмы? Әле графигын чыгардыгызмы концертларның? График дип әкренләп барып эшләмәче булмас, концертларны куймыйчы булмас инде ул октябрь башында безнең концертлар белән җыйнабыз. Россия төбәкләре буйлап йөрергә. Мин үзем генә түгел, анда күп артистлар белән бергә. Бу инде традицион рәвештә бара торган әйбер. Һәм үземнең җашларым да быел менә төп шәһәрләребездә, инде минем иҗатыма 20 елдан артык вакыт узды. Татарстанның халык артистының исеп алганнан соң да шушы белән дә бәйле, шушындый үземнең концертны эшләргә дип җыйнам ала бирсә. Эшләргә, җырларга, алга таба һәм Иҗат итәргә. Тамашачыларыбызны, яраткан тамашачыларыбыз үзебезнең җырларыбыз белән, яңа җырларыбыз белән сөендереп, шатландырып яшәргә дигән планнар. Менә сез бит инде популяр җырчы, именно Татарстанның халык артисты, популяр кеше гомумән алганда. Ләкин ни өчендер сезнең Instagram аккаунтыгыз ябылып куелган. Ни өчен шулай микән, әйтмисезме? Мин аны бер ачагында ачам, рекламалар, концертлар вакытта ачам, кай вакытта ябып куям. Димәк, хәзер безнең җәй көне, шуңа күрә теге бераз гына анда шәхси әйберләр индеме? Дөресен генә әйткәндә, мин аның белән бик артык мавыгасым да кимди. Шулайдыр, бәлки бу рекламага файдасы күптер ни өчен. Кирәгеннән артык та кайбер кешеләрдән яна күрәм, шуннан да ачык кая барган, нәрсә эшләгән. Бөтенсен күреп барырга була, белеп барырга була, аралашырга кирәк сүз дә юк шулайдыр. Ләкин мин артык аның белән мавыгасым килми, чөнки бүтән әйберне яктыртып бару бәлки кирәк тә түгел. Синең шәхси тормышыңны, шәхси дөньяга кая эшләгән, нәрсә киенгәнсең, нәрсә ашагансың, бүген битне ачсаң, шул мен шуны артым, мен шуны эшләдем, мен шуны. Синең сәхнә тормышың булган тиеш бер синең шәхси тормышың булган сәбәп булып торганда тиештер. Тамашачылар инде. Бүтән әйберне яктыртып баруны кирәк дип санап та бетермим. Сәнгатькә җырга кагылышлы вакытта инде кирәк вакытта яңа җырларның туганда, яңа әйберләр, аның белән бәйле булган әйберләрне мин уйлап барам. Рәсим абый, хәзер микрофонны сезгә тапшырам. Һәм инде үзегезнең яраткан тамашачыларыгызга, фанатларыгызга, Рәсим Низамов җырын яратып тыңлаучыларга, кызыксынучыларга, әйме, үзегезнең рәхмәт сүзләрегезне җиткерсәгез була, рәхим итегез. Шуннан да Байбулат беренчедән менә бу очрашуны оештырган өчен, күреш киттергән өчен бу сиңа беренчедән рәхмәттер. ТНТ каналына һәм шулай ук әлбәттә зур рәхмәтем мине тыңлаган, яраткан, хөрмәт иткән тамашачыма, аларга хөрмәтем һәм бергә булырга язсын, исән-сау булырга язсын. Тормышның төрле вакыты була, гел авырлык дип назарланып түгел. Авыр чагы бар, матур чагы бар, авырлык артыннан җиңеллеге килсен. Шуны көтеп, өмет итеп, булганына шөкер итеп, шатланып, сөенеп, җырлап, матур итеп яшәргә язсын дип телисем килә һәрбер тамашачыга.
Анда жерде алкышлыйсы килә башлый. Ләкин шулай да рәхмәт рәсмәт үзегезгә килгәнегезгә, алга таба да иҗатыгызда уңышлар, гомумән үзегезгә дә зордан-зур уңышлар. Һәрвакыт сезне бартик уңышлар гына юлдаш булсын дип кенә истибез дә индиме. Бүгенге репортажыбызны тәмамлыйбыз. Һәм инде әйтәсе килә, шоу-biz без йолдызлар турында һәм инде Рәсим Абынизамов турында да барысын да беләбез. Sorama minnen yıldızlar, yıldız bülegi talamam. Olar bik min kanatsız, ürsem de jit almam. Suga susagan gül kebek, dilemim de aldığına. Mekabbetten bildireme yüreğimni almine. Шоу-biz тапшыруы шуның белән ахырына да якынлашты. Кайнар яңалыкларны сезгә мин, Рената Т. җиткердем. Киләсе атнада очрашканчыга кадәр. Пока-пока.